Siz yanılıqlar çağrılışın qarisi studiyada Alina Valiyeva, исәнмесез? Йөрү өчен яңа маршрутлар, уңайлы вакытта шөгыльләнү өчен инфраструктура, шулай ук этләрне урамда йөртү өчен махсус мәйданчык барлыкка киләчәк. Ярбуй паркында нинди үзгәрешләр көтелә? Хәсән Туфан, Тынычлык, Вахитов проспектлары һәм башкалар Чаллыда юл чокырларын ямауга кирештеләр. Ярбуй паркы чаллыларны җәлеп итүнең яңа үзәге булачак. Архитекторлар командасы җәмәгать киңлеген үзгәртү буенча план эшләде. Йөрү өчен яңа маршрутлар, уңайлы вакытта шөгыльләнү өчен инфраструктура, шулай ук этләрне урамда йөртү өчен махсус мәйданчык барлыкка киләчәк. Архитекторларның төп бурычы табигый зонаны саклау һәм аны ял итү һәм йөрү өчен уңайлы итү. Ярбуй паркы территориясендә спорт һәм балалар майданчыклары, пирс, урман буйлары йөрү өчен юллар, этләрне урамда йөртү зонасы, шулай ук спорт җайланмаларын прокатка алу пунктлары һәм кафеда барлыкка киләчәк. Авторлар паркны шәһәр һәм Ярбуй белән тоташтыручы бердәм маршрут формалаштыралар. Нам здесь важно создать такую точку, которая примет людей и сделает пространство здесь наиболее комфортным и привлекательным, так чтобы все самые заинтересованные в том, чтобы погулять, походить, а не только заниматься спортом, заходили именно с этой точки, с этого угла. Архитектура десанты командасы этләр өчен уникаль майданчык уйлап тапкан. Яңа зона уеннар һәм хайваннарны өйрәтү өчен заманча җайланмалар белән җиһазландырылачак. Бердә үк кинология үзәген төзекләндергән планлаштыралар, анда белгечләр этләрне тәрбияләүдә ярдәм итә алачак. Площадка, которую мы задумали, я надеюсь, реализуем с вашей помощью, это уникальная история. В принципе, в России такого рода практик нет. Мы все владельцы собак, и не владельцы собак, знаем, что такое традиционная площадка, огороженная территория с набором дрессировочного оборудования. Вот, соответственно, та площадка, которую мы предлагаем, предполагает дрессировочную зону с традиционным оборудованием и большую игровую территорию. Проектның нечкәлекләре турында шәһәр администрациясе белән фикер алышырга кирәк әле, чөнки финанслау мәсьәләләре килеп баса. Уйланылганнарны гына төзү генә аз, аларны карап тотарга һәм объектларга хезмәт күрсәтергә кирәк. Төзекләндерүнең беренче этабына 150 миллион сум акча бүлеп бирелгән инде. Паркны төзекләндерүгә якын арада керешергә тиешләр. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Чаллыда зур күләмле төзелеш эшләре генә алып барылмый, автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре юл чокырларын ямауга керештеләр. Исемлеккә беренче булып Хәсән Туфан, Тынычлык, Вахитов һәм башка төп проспектлар керә. Анда шулай ук чаллылар халык контроль системасы аша дәгъва белдергән участокларда кертелгән. Аннан соң юл төзүчеләр җирле юлларны төзекләндерәләр. Шәһәрдә чокырларны ямау эшләренең ничек узуы турында хәбәрчебез ачыклады. Юлчыларның эш фронты майдан ягына таба. Хәсән Туфан һәм Шулман киселешендә җәелдерелде. Автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре сүзләренә караганда, бу участокта чокырлар җитәрлек. Ремонт үткәрү өчен һава торышы да уңайлы. Трактор фрезерует, далее, где трактор не смог, кромки отдавливаются отбойным молотком, далее продувается, поверхность сушится, очищается от пыли, грязи. Әлеге технологияның тагын бер өстенлеге эш тизлеге. Ремонтчылар асфальт җәюгә бер генә сәгать көтәргә кирәк һәм автомобильчеләр инде юлдан файдалана ала дигән сүз. Яңгыр вакытында чокырларны ремонтлау буенча чаллылар белдергән дәгъваләргә белгечләрнең аңлатмалары бар. Бывает просто в хорошую погоду выйдешь на ямочный ремонт и уже начинается дождь. Соответственно, там работы пока продолжают, сушатся же ямы все равно. Но в дождь уже останавливаем работу. Бу атнада чокырларны төзекләндерү эшләренә 2 юлчы бригадасы кереште. Хәсән Туфан проспектыннан соң Көнбатыш урамында яңартылачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадзинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Төзелеш, инженерлык шелтәрләре, техника, җиһазлар һәм инструментлар буларның барысындан күрергә генә түгел, Строй Экспо Татарстан 2022 форумы кысаларында сатып алырга да мөмкин. Җиһаз һәм төзелеш тармагы вәкилләре үзләренең алдынгы яңалыкларын һәм иң яхшы материалларын тәкъдим иттеләр. Төзелеш Экспо-Кама күргәзмәләр үзәге тормышында әһәмиятле вакыйга булды. Чөнки нәкъ менә шуннан соң 1999 елда махсус күргәзмәләр эшли башлады. Бүгенге көн дә искәрмә түгел. Сегодняшний день он тоже особенный, потому что мы именно сегодня подаем заявление на разрешение строительства нового выставочного центра. Вот, и я очень надеюсь, что это будет очень хороший старт, хороший знак.
Строй Экспо Татарстан 2022 күргәзмәсе белгечләр өчен генә түгел, төзелеш, үз йортын ремонтлау, фатир һәм бакча мәсьәләләре белән кызыксынучы барлык Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен дә файдалы урын. Мы даем возможность частным лицам, используя наш инструмент, делать какие-то тяжелые работы, при этом не оплачивая всю стоимость оборудования. Здесь представлена это уплотнительная техника, это по работе с бетоном, глубинные вибраторы, отбойники, измерительная техника, это нивелиры и лазерные уровни, сварочные аппараты, генераторы. Мы уже 19 лет занимаемся производством мраморно-гранитных изделий, изготавливаем столы, столешницы на кухню, ванную комнату, лестницы, гранитные ступени, хамамы. 3 года уже занимаемся корпусной мебелью. Производим кухни, ванные, гардеробные, шкафы-купе, ну и всю корпусную мебель. Күргәзмәдә катнашучылар һәм килүчеләр заманча төзелеш һәм дизайн индустрия базарының барлык төп юнәлешләрендә зур казанышлары, төзекләндерү компанияләре белән таныша алалар. Основная уникальность данной машины, она единственная в мире, работающая на газобаллонном оборудовании. То есть это битопливный двигатель, запуск бензиновый с возможностью работы как на метане, так и на пропане. Метан на сегодняшний день на самом деле очень актуально, это с точки зрения экологии и с точки зрения экономики. Это очень выгодно. Машина для всесезонного использования. Җиһаз компанияләре һәм дизайнерлар белән 12-ннән 16 апрельгә кадәр Экспо Кама күргәзмәләр үзәгендә танышырга мөмкин. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан аеның 12-нче көне сәхәр ашу тәге 2 сәгать 3 минутка кадәр төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты кичке 18 сәгать 32 минутта. Белгәнебезчә, Рамазан ул Коръәни Кәрим иңдерелгән ай. Пәйгамбәрбез үзенең хәдисендә Коръән укылгасының һәрбер хәрефенә 10 савап биреләчәк дигән. Тыңлаучылар да зур саваплар ала. Шәһәр мәчетләрендә көндә изге китапка хәтем кылалар. Коръәнне тыңларга теләүчеләргә ишекләр һәрчак ачык дип белдерә шәһәрбезнең имамнары. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Тоткан розаларыбыз кабул булсын. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 апреля. ТЦ Грин, первый этаж. С 12 по 16 апреля приглашаем на выставки «Строй Экспо Татарстан». Строительство, инженерные сети, ремонт, архитектура, дизайн. ВЦ Экспо Кама. Частная скорая помощь «Медицина-24» предлагает услугу «Выезд врача на дом». Консультация, лечение, открытие больничного листа. Круглосуточно и без выходных. Запись по телефону 30 00 03.